Барыгызны әйтә аласыз. Инде хәзер әңгәмәбезгә күчик. Әлеге премьера Гаяз Исхакый әсәре буенча сәхнәләштерелде. Мәгълүм булганча, язучы һәр вакыт әсәрләрендә милләт язмышын, аның гореф-гадәтләрен чагылдыра бит, шулай бит. Ә менә бу спектакльнең төп идеясе нидән гыйбарәт? Гаяз Исхакый, Галимҗан Ибраһимов дәртмән турында сүз башласак, безнең күз алдыбызга нәрсә килеп баса? Беренчедән, татар халкының үткәне турында. Бу спектакльдә нәкъ шул сорауларга җавап таба алачак безнең тамашачыбыз, халкыбыз ничек яшәгән ул елларда, һәм дә ки ул еллар белән хәзерге тормышында чагылышлар таба алачак. Шулай бит, Алик абый? Һәм нәрсә турында куела бу спектакль дип, ул сорауга бу спектакльгә җавап биреп булмый. Чөнки Айдар ул шундый режиссер, ул гомумән куя. Гомумән дигән сүз бар бит безнең татарда. Гомумән куя ул. Һәм бу спектакльне бары тик килеп карап кына үзендә сорауга җавап таба алачаксыз. Эшнең кызыклылыгы шунда ки, күренекле язучы, татар әдәбиятының мәшһүр классигы Гаяз Исхакый хикәяләренә, әсәрләренә нигезләнеп эшләнә. Гаяз Исхакый минем яраткан язучыларымның берсе. Ул дөнья күләмендәге язучы. Аның әсәрләре сәхнәдә куелуына без бик шат. Һәм без хәзер иҗади процесста, бездә менә шундый кызыклы репетицияләр бара, безгә бик күңелле. Без шуңа күрә сезне дә 14-13 апрельләрдә премьераларда көтеп калабыз. Үзегез бу спектакльдә нинди рольләр башкарасыз? Бу спектакльдә без монда башка спектакльләрдәгегә караганда башкачарак кайсы бер актерлар өчәр роль уйнаянда. Бу актерлар җитмәгәнгә шулай килеп чыкты. Бу актерлар җитмәгәнгә түгел, бу Айдарның үзенең сулы шундый, ул дөрестә эшли, минемчә ул нәрсә дип әйтик инде, артист өчен дә кызыклы бит ул. Төрле амплуада. Төрле яклатып, төрле рольләр булганда. Шәхсән мин үзем монда бер урында шушы мулла булсам, ягъни мәсәлән авыл мулласы дип әйтик инде, үзенең улын мәдрәсәгә укырга җибәрә, бик әшәк мулла инде, торыгы мулла. Икенчесендә инде анда инде шушы мулла булып кайткан кешегә үзенең кызын ничек тә мулла кияү әтисе булырга бирә торган бер нинне уйнаячакмын инде, Аллага биргән булса. Бик кызыклы. Чөнки менә Илнурның аның эшләгәне бар инде Айдар белән. Бу егетебез безнең Мәскәүдә укып бетереп кайта, Аллага биргән булса инде ул инде бер кат шаулатып алды. Хәсән Туфан әсәре буенча менә шушы егет белән эшләү туры килде, Аллага шөкер. Яшьләр белән эшләү җайлы һәм күңелле. Икенче төрле мәктәп, икенче төрле ни дигән сулыш, караш. Илнур, сез үзегез нинди рольдә күрергә мөмкин булачаксыз? Алик абый әйтеп киткәнчә, бу спектакльдә
бір дүрт образ башкарамдыр инде, дүрт роль ойнаймдыр. Роль деп атап та болмай, чөнки эпизодик рольлер кыска гана шундый. Беренчесендә мин кичкенә малай чакта пишән кибәне өстендә сикереп йөрүче авыл малае булсам, икенче күренештә мин уже инде авыл хәлфәсе, шәһәр хәлфәсе, менә шул Али Габыйның килгән малайларны укыта торган инде. Һәм дә инде шул ук шәкертләр, менә шулар инде. Бер рольдән икенче рольгә шулай тиз генә күчү бу шулай авырлык тудырган бит. Авырлык тудырмый, чөнки инде минем мондай тәҗрибәм бар дигән, чөнки күптән түгел килмешәк спектакль булды. Анда да менә белгәнегезчә мин 4 образ башкарам бер спектакльдә. Авыр түгел. Артист кешегә ул үзенә күрә бер мәктәп. Бу яктан дөрес техник яктан гына авыррак әзрәк, анда теге Киенеп гримнар салып, мыеклар ябыштырып кирәк, бер кешедән икенче кешегә әйләнергә дә кирәк, беренчесендә бик таныштан да килми, менә шул яклары гына. Һәр спектакльнең үзенә күрә үз зрителе бар дип әйтәм, үз тамашачысы. Менә 18+ дигән тамга арасында нәрсә яшерелә икән? Бу спектакльдә әйтәм бит, менә күп кеше карый, сәхнә артыннан гына карый, әле залдан карамый, чөнки әле күптән түгел менә без утлар куеп бетердек. Кичәдә менә төнге 1-гә хәтле репетициябыз булды. 18+ тамгасы ул, анда ничек дип әйтим, шундый сәхнәләр бар. Теге ул бик үк Но тормышта була торган әйбер бит инде. Аны яшереп батырын түгел, но балалардан да теге бик алып килергә киңәш итмәс иде. Киңәш итмәс иде. Сезгә инде без килүегезгә рәхмәт әйтәбез һәм уңышлы премьерлар теләп калабыз. Залларыгыз тулып торсын. Амин. Шулай булсын. Һәм тамашачы әлеге спектакльне үз итеп, ул театр репертуарында озак сакланыр дип ышанып калабыз. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Олег Фазылҗанов һәм Камал театрының яшь өметле актеры Илнур Закиров булдылар.